Хәерле сәгатьтә, хөрмәтле җыр-моң сөюче тамашачыларыбыз. Хәер барчагызны ямьле кыш аеның соңгы көннәре белән тәбрикләп, сезнең хатлардан төзелеп эшләнгән чын күңелдән музыкаль котлаулар программасын башлыйбыз. Бүгенге безнең иң изге теләкләребез, иң матур җырларыбыз нәкъ бүген алтын юбилеен каршы алучы Клара Мөнәвир кызы Ахмадуллинага багышлана. Беренче котлау хаты сезнең гаиләгездән булыр. Бүген безнең өчен зур бәйрәм. Безнең иң яраткан, иң кадерле кешебез. Әни безгә Ахмадуллина Клара Мөнәвир кызына 50 яшь. Зур, матур юбилее дип башлана җылы эчтәлекле котлау хаты. Кадерле әниебез, без сине туган көнең белән чын күңелдән котлыйбыз. Көннәрең шатлык белән үтсен, гомерең озын булсын, кайгы хәсрәт күрми, пар канатлы булып, матур итеп яшәгез. Яхшы киңәшләрең белән, нурлы йөзең, җылы сүзең терәгебез булып кал. Рәхмәт сиңа барысы өчендә. Син бит безнең өчен кояш, синнән нурлар алып яшибез. Озак яшә, мәңге картайма, иң кадерле якын кешебез. Килмәсен сиңа картлыклар, тимәсен сиңа ширләр, язмышлар да сиңа гел яхшылык, гел уңышлар гына язсыннар. Гади, сабыр, олы җанлы да син, кылганнарың бары изгелек. Кайгыларсыз үтсен һәрбер көнең, бәхетләрең булсын гомерлек. Син, кояштай, безнең тормышка да нур түгәсең, җылы бирәсең, олыгайырга да уйламыйсың. Син илаһи заттыр, күрәсең. Озын гомер бирсен Ходай дибез. Кояш сиңа бирсен яктылык, барлык балаларың, аныкларың китерсеннәр бары яхшылык. Син булганга күрә, әнкәй, бу дөньяда бары нур гына, нур сүнмәсен, һич тә сүрелмәсен, озак яшә, исән бул гына. Адымнарың кыю, күңелең шат, һәр чак көчле яңгырасын бәхет җырың. Бүгенгедәй юбилейлар бизәп торсын гомереңнең һәрбер көнен, тормыш юлын. Иң изге теләкләр белән сине изелеп яратучы кызың Ленара, улларың Алмаз, Ратмир, киявың Руслан, киленең Земфира, аныкларың Руслана, Айгиз һәм Карена. Хөрмәтле юбилярыбыз Клара Мөнәвир кызы, алтын юбилеегыз мөбарәк, истәләрегез түгәрәк булсын. Киләчәктә дә шулай кадерле кеше булып, балаларыгызның, аныкларыгызның уңышларына сөйнеп, озын-узак бәхетле көннәрдә ныклы сәламәтлек белән хәерле гомер итәргә Ходай насыйп итсен. Котлы булсын әни туган көнең, назлап кына сиңа дәшәрбез. Алла бирса синең белән бергә, узак еллар тагын яшәрбез. Рәхмәтем зур сиңа озак яшә. Безгә бит син бик зур юаныш, арып талсак тормыш юлларында, син бар әле безгә таяныш. Рәхмәтем зур сиңа озак яшә. Безгә бит син бик зур юаныш, арып талсак тормыш юлларында, син бар әле безгә таяныш.
Üşümüşü eni üsken şokta Türlü şoklarımız buladır Yaxşılıklarını bizge birdin Sinden güne ürüne qalğanыбыз Rəhmətim zor sina uzaq yaşa Bizge bitsin bek zor yuvanış Arıp talsak tırmış yollarında Sen var eli bizge tayanış Yaşalıyani bizning üçün Bu biteli ömür uğratası Yakınların balaların bilen Köp ömürler bulsun ötesi Rəhmətim zor sina uzaq yaşa Bizge bitsin bek zor yuvanış Arıp dalsak tırmış yollarında Sen var eli bizge tayanış Rəhmətim zor sina uzaq yaşa Bizge bitsin bek zor yuvanış Arıp dalsak tırmış yollarında Sen var eli bizge tayanış Arıp dalsak tırmış yollarında Sen var eli bizge tayanış Sen var eli bizge tayanış Hürmetli юбилярыбыз Кlara Münəvvir kızı. Ekranlar yanından yirak kitmegensizdir. Hәзерге котлау хаты да тик сезгә атап язылган. Сезне югары Ярке авылында яшәүче апагыз Әлфинә, җизнәгез Азат һәм аларның балалары котлый. Базытамак авылында туып үсеп, хәзерге вакытта Шуй әтәч авылында игелекле, матур дөнья көтеп яшәүче, кадерле, яраткан сеңлебез Ахмадуллина Кlara Münəvvir кызының нәкъ бүген 27 февраль көнне туган көне, 50 яшьлек матур гомер бирәме. Ихлас күңелдән сиңа дөньяның бар матурлыгын, сәламәтлекнең кырыштайын, гомернең озынын, бәхетнең шиксезен, дөньяның барлык шатлыгын, аклыгын, изге уй-хыялларыңның тормышка ашуын телибез. Алдагы тормышта пар канатлы булып, балаларыгызның куанычын күреп, туганнар, дусларыңның җан җылысын тоеп, озын-озак яшәргә язсын. Безнең сеңлебез бик уңган, бик сабыр, бик тырыш, ачык йөзле кеше. Кулыннан килмәгән эше юк. Кулларыннан гөлләр тама аның. Кайчан килеп керсәң дә, һәр вакытта елмаеп каршы ала. Пешергән ашлары телеңне йотарлык була. Ул безнең оста тегүчедә, матур-матур күлмәкләр тегә. Эшендә дә хөрмәтле хезмәткәр ул. Магазинда сатучы булып эшли. Сатып алучылар белән яхшы мөхәмәләдә булганга, авылдашлары сатып алучыларда хөрмәт итә, ярата. Гаилә тормышында да үрнәкле, тормыш иптәше, ягымлы,
назлы, әни, нәнәй ул. Тормыш иптәше Рәүфәл белән 3 бала тәрбияләп үстерделәр. Икесе инде үзләре гаиләле, балалар үстерәләр. Төпчек уллары Ратмир 8-нче сыйныф укучысы. Әти-әнисенең уң куллары, зур ярдәмчеләре. Безнең кадерләребез күп итеп ихата тутырып мал-туар, кош-корт асрыйлар, бакча карыйлар. Туганнарыбызның ихаталарына килеп керсәң, һәр вакыт чисталык. Җәй көне бакчалары аллы-гөлле, хуш исле чәчкәләргә күмелә. Улы йөрәкле, кешелекле, туган җанлы, изге күңелле сеңлебезгә матур бәйрәме уңаеннан озын гомер, исән-сау булып, озак еллар аныкларын сөеп, нәнәй булып яшәвен телибез. Туганымның туган көне бүген. Иске алдым бала чакларны, гөрләп үскән күңелле вакытлар. Аңардан да ямлы чаклар бармы? Яшисиләр килеп яшик әле. Туганлыкның кадерен балкытып, безнең арттан килгән буыннарга иң кадерле сүнмәс нур атып. Иң изге теләкләр белән югары яркәйдә яшәүче апаң Әлфинә, җизнәң Азат һәм балалар. Без дә туганнарыгызның изге теләкләренә кушылып, юбилярыбыз Клара Мөнәвир кызы Әхмәдуллинаны ихлас күңелдән матур гомер бәйрәме белән котлыйбыз. Киләсе һәр көнегез бүгенгедәй ямлы, өметле, бәхетле булсын дибез. Алдагы көннәрдә дә туганнарыгыз белән шөкердәшеп яшәп, тагын да матур бәйрәмнәрегезне бергә җыелып, истә калырлык итеп үткәрергә язсын. Юбилейгыз котлы булсын. Гомерләрне бирә Ходай сынар өчен, кайгыларны бирәдер ул чыдар өчен. Татысыннар диеп бердәмлекнең көчен, туганнарны биргәндер ул шуның өчен. Туганлыкның хисләренә табып төшмәсен, йөрәк авыр сүзләр ишетеп ишетмәсен. Кара мәче араларны кичи кисмәсен, күңел суытырлык ачы җилләре исмәсен. Синең белән без икебез бер туганнар, бер атаның, бер ананың балалары. Бердән булып татулыкта бергә яшик, суынмасын туганлыкның аралары. Туганлыкның хисләренә табып төшмәсен, йөрәк авыр сүзләр ишетеп ишетмәсен. Кара мәче араларны кичи кисмәсен, күңел суытырлык ачы җилләре исмәсен. Җиңел бергә кайгыларны, шатлыкны да тик бүлешкәч ул бит татлы. Алыштыра алмый якты бу дөньяда, беркем дә ул туган дигән бөек затны. Туганлыкның хисләренә табып төшмәсен, йөрәк авыр сүзләр ишетеп ишетмәсен. Кара мәче араларны кичи кисмәсен, күңел суытырлык ачы җилләре исмәсен. Туганлыкның хисләренә табып төшмәсен, йөрәк авыр сүзләр ишетеп ишетмәсен. Кара мәче араларны кичи кисмәсен, күңел суытырлык ачы җилләре исмәсен.